Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба койбер темалар турында. Яшәү урыны сугыш территориясына әйләнгән Миннебаевлар гаиләсендә бала өчен сугыш бара. Шалда танылган шугалакларның берсе Медеу ачылды. Шәһәрдәшләр нинди хис-тойгылар кичерә? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 89 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалыда коронавирусның 3 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 9 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 11137 очрагы билгеле. Аларның 9737-се терелгән, 95-е узган тәүлектә. Шалыда танылган Медеу шугалагы эшли башлады. Шалылар бозган нинди тәэсирләр белән чыкты һәм шуарга теләүчеләре бармы яисә юкмы икәнлеген безнең тикшерү төркеме ачыклады. Александр Иващенко 45 ел дәвамында Медеу шугалагына йөри. Аның сүзләренә караганда, кышкы айларда ул бирге атнасына 1-2 тапкыр гына килмәскә мөмкин. Тимер аякта шуучы спортчы өчен бу мавыгу гына түгел, ә өстәмә энергия туплау урыны да. Даже раньше, вот когда работал, я уже даже будучи на пенсии работал. Я работал на литейном заводе. И чтобы мне хорошо работалось, я иду на каток, а потом еду в ночь на работу. Заряд энергии получали? Да, это мне было лет, допустим, 58, 60. А сейчас мне 71 всего. За один поход на каток сколько часов, кругов, километров вы наматываете здесь? Ну, я не... Счетчика нет у меня, спидометра. Это, часа 2 я катаюсь. 1,5-2. Вот так, всегда. Прокат пунктында санитар таләпләрне үтәү максатларында шәһәрдәшләрне билгеле бер сонда гына кертәләр. Бинада битлектән булу һәм эскәмияләрдә социаль дистанция тоту мөһим. Звонков было очень много, приезжали, интересовались. Людям нравится наш каток. Это место прославленное. Люди идут сюда. Как видите, сегодня благополучно открыли знаменитый прославленный каток Медеу. Народу тьма. Они все соскучились по свежему воздуху. Все любители активного образа жизни. Как видите, сегодня все на льду. Медеу шугалагы һәр эш көннәрендә 18-дән 22 сәгатькә кадәр һәм ял бәйрәм көннәрендә иртәнге 10-нан башлап эшләячәк. Шулай ук ипподромда, яр буе парк майданында һәм Азатлык майданында да шугалаклар эшләячәк. Лилия Гатина, Константин Величко, Айдар Мусин, яңалыклар. Әни белән кыз арасында бала өчен сугыш башланган. Социаль челтәрләрдә әби кеше кызыннан оныгы белән күрешергә ирек бирмәү турында яза. Бала хәзерге вакытта балалар йортыннан хастаханәгә эләккән. Искәртеп узабыз, агымдагы елның язында Шалылы улын Асылташ балалар приютында калдырып урманга яшәргә китә. Хатын кызны ана хокукларыннан шиклиләр, әби оныгын гаиләгә кайтарырга омтыла. Тулырак халдагы материалда. Без ханымнар белән Геушлы авырлар хастаханәсе янында очраштык. Аларның 6 яшьлек улы һәм оныгы хәзер нәкъ бирдә дәвалана. Лилия Миннебаева сөйләвенчә, баланы көчле ютәл белән хастаханәгә салганнар. Возможно, это психосоматическое расстройство из-за того, что бабушка каждый день приходит в Асылташ и начинает просто преследовать, снимать всех на видеокамеру. Поэтому после занятия он начинает расстраиваться, и после всего этого ребенок начинает плакать и начинает кашлять. Бирдә без баланың әнисен дә, әбисен дә очраттык. Алар бер үк вакытта малайга азык-төлек һәм әйберләр алып килгәннәр. Слава богу, мне удалось с врачом поговорить. Передачу сейчас принимают у меня. Любимые его котлетки с макаронами. Там вещи. Чай с молоком, который он любит. Ана белән кыз арасындагы сугыш ярты ел дәвам итә һәм бу вакыт эчендә малай приютта яши, ә хатын кызлар бер түбә астында тора. Тәнзилә Миннебаева кызының әле дә ялгыз яшәүче Владимир Сухов йогынтысында булуын, аның аркасында ул улын Асылташка урнаштыруын әйтә. Иногда подхожу к собору, чтобы видеться с внуком. Он вот такой развитый ребенок был, читал, писал, все это делал, да. Ходили музыкальные. А сейчас он... Вот когда я спрашиваю что-то, секунд 15, получается иногда поговорить с ним, да? Спрашиваю, Улам, как у тебя дела, у тебя это? Он или хорошо говорит, или вот на вопросы вот так головой только кивает. Хәзер Асылташта туганнарның барлык визитлары да пандемия аркасында шикләнгән дип аңлаттылар. Шуңа күрә малайны әнисе тыю буенча түгел, а санитар таләпләр аркасында күреп булмый. Сейчас у вас действительно, ограничен вход для родителей? Да. В связи с пандемией? Да, с пандемией.
Хәзерге вакытта Лилия Миннебаеваның ата-ана хокуклары шикләнмәгән һәм аны мәхрүм ителмәгән дип аңлаттылар безгә опека органнарында. Родители Миннебаевой обратились в городской суд с иском об ограничении ее в родительских правах. Судом вынесено решение об ограничении ее, но в настоящее время решение суда не вступило в законную силу в связи с тем, что Миннебаева подала апелляционную жалобу на данное решение суда. Хәзерге вакытта Лилия Миннебаева үз баласының законлы вакиле булып тора. Малайның алга таба тормышын җайлау мәсьәләсе суд карары законлы көченә кергәннән соң билгеләнәчәк дип нәтиҗә ясадылар опека органнарында. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәп яңалык, күңел радиосы татар эстрадасы йолдызлары белән кабат үзенең тыңлаучыларын сөендерүен дәвам итә. Радио алып баручылары чираттагы тапкыр энергетик мәдәният сараенда онлайн режимда түгел, тере концерт әзерләделәр. Тамашачыларны бүләкләр, яхшы кәеф һәм популяр җырчыларның чыгышлары көтә. Алар арасында концертның махсус кунагы Башкортстан Республикасының атказанган артисты Әнвәр Нургалиев. Коронавирус пандемиясына карамастан күңел радиосы алып баручылары аптырап калмады. Тыңлаучылары өчен алар берничә тапкыр онлайн режимда концертлар уздырдылар. Әмма якынлашып килүче яңа ел уңаеннан күңелләр үз тыңлаучыларын тере концерт белән сөендергә карар итте. Әлбәттә, Роспотребнадзор таләпләрен үтәп. Biz barcha тамашачыларны көтеп калабыз. Саклану чараларын бүрек күрсеннәр иде. Безнең тамашачылар концерт үтәчәк һәм без барчагызны да исәнде сөендерергә әзербез. Рәхим итегез. Күңелгә якын җырлар дип исемләнгән музыкаль кичәдә чалларны татар эстрадасы йолдызлары Марат Шәйбәков, Илсаф, Рәзил Камалов һәм Рафина Ганиуллина, Булат Нигъматуллин, Алмаз Мирзаянов һәм Зөлфирә Шайдуллина, Рәфил Җәләлиев һәм Илмира Гыйльфанова һәм башкаларның да чыгышлары көтә. Концертның махсус кунагы Башкортстан Республикасының атказанган артисты Әнвәр Нургалиев. Алдағы иртәгәсе болашак концертыбызда инде безне бик тә мавыктыргыч шоу программа көтәчәк. Бик күп төрле артистлар үзләренең чыгышлары белән инде барлык тамашачыларны сөендерер. Һәм дә исәнде сез шулай бу концертларда күрерсез һич тә көтелмәгән развязкалар һәм дә һич тә көтелмәгән үзе менә артистларны индерсәргә сез башка яктан да инде күз сала алачаксыз. Күңелгә якын җырлар концерты 10 декабрь энергетик мәдәният сараенда узачак. Ул 18 сәгать 30 минутта башлана. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңа елга вакыт әзәйгәннән әзәйеп бара, димәк бу Удмуртия күргәзмәләр үзәгеннән яңа ел ярминкәсенә барырга вакыт дигән сүз. Сый-нигъмәт гаиләдәге һәркем өчен дә җылы киемнәр һәм әлбәттә бәйрәмгә бүләкләр. Бирдә һәр кеше үз күңеленә хуш килгән товарны таба алачак. Яңа ел ярминкәсендә товарларның зур сайлап алу мөмкинлеге, тәмле балык рулетлары, үзенчәлекле ит деликатеслары, какланган каз һәм үрдәк, санган булан ите, пешкән бытбылты һәм куян итләре, балның дистәләгән төре һәм мармелад, чәйнең төрле сортлары һәм Израиль пәрәмәчләре. Я каждый раз прихожу сюда. Мне она нравится тем, что здесь можно что-то необычное купить, не так, как у нас в городе. Выбор большой, конечно, да. Очень большой. Бирдә үк бүләкләр дә алырга була. Агачтан үзенчәлекле савыт-саба, сөлгеләрдән уенчык кебек креатив сувенирлар, иратлар һәм хатын-кызлар өчен яңа ел текстиля. В каждом отделе всегда есть что-то, не только к столу, но и действительно к Новому году вот и подарить, и порадовать своих близких и родных. 500 сумнан товар алып, купон тутыргач сез кила ярым уылды һәм башка товарларны ота аласыз. Ярминкәгә килгәндә битле кию мәҗбүри. Сатып алучылар куллар өчен антисептиклардан файдалана ала. Чаллыларны һәм шәһәр кунакларын 32-нче комплекста урнашкан Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга яңа ел бүләкләре алу өчен чакыралар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Минеральная вода санатория Шифаласу Ижминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! Окунитесь в мир восточной сказки на грандиозной распродаже товаров из Индии «Сказочный Восток» с 11 по 20 декабря в Экспо Кама.